Хәерле көн, дуслар. Бүген татар караш тапшыруы. Иң башта безнең татар караш тапшыруының кыскача концепциясе турында сөйләп алыйк. Безнең тапшыру татар караш. Татар карашында, татар дөньясында булган вакыйгаларның татар карашыннан сезгә сөйләп бирәбез. Шуңа күрә тапшыруыбыз 3 таянычка таяна. Татар турында, татар телендә һәм татар карашында. Кадерле дуслар, бүгенге тапшыруыбыз сезнең белән Башкортстан татарларының Татарстанга кушылырга һәм референдум үткәрергә хукуклары бармы, яки юкмы? Менә шуны әйдәгез бергә белешик. Соңгы атнада массакүләм мәгълүмат чараларында актив рәвешендә Казан агломерациясе төзелү буенча фикер алышына башлады. Исегезгә төшерәм. Казан агломерация планы буенча Казан агломерациясына Казан, Яшел Үзән һәм Мари Эл республикасында урнашкан Волжск һәм Звенигород шәһәрләре керергә тиеш. Реаль тормышта карасак инде, бу әллә качан тормышка ашырылган факт. Чөнки агломерация ул ясалма түгел, реаль икътисади, логистик вазгыятьләр аркасында тормышка ашырыла торган мәсьәлә. Волжск шәһәре де-факто инде әллә качан Казан шәһәренең янына, ягъни Казан бистәсенә әйләнгән. Бу планны күпчелек экспертлар фикере буенча хәллерәк Татарстанга, хәерче Мари Эл территорияларын кушырга һәм Татарстанның акчасына бу депрессив территорияларның икътисади, социаль проблемаларын чишергә. Икенче яктан, алдагы елларда бу агломерацияның тулысынча Татарстан эченә кушкан вакытта милли пропорциялар әзрәк үзгәрергә һәм татарның саны шулай ук кәмергә дә мөмкин. Ләкин бу вакыйгада кызыгы икенчедә. Билгеле, башкорт активисты Руслан Габбасов каршылыклы фикерен әйтә. Ләкин без әйткән экспертлар идеясына карап түгел, бүтән факторларга таянып. Руслан Габбасов фикеренчә, марилар бу агломерацияга каршы торырга тиеш һәм референдум аша каршы сүзен әйтергә тиешләр. Аның фикере буенча бу Мәскәү проекты. Шуңа күрә халыкның фикере монда соңгы сүз булып калырга тиеш ди ул. Сез килешәсезме моның белән? Мин әлбәттә килешәм. Чөнки һәр халык үз язмышын үзе хәл итәргә тиеш. Без хәзер зур республика булып турында түгел, гади принцип турында сүз бара. Киләчәкне кем билгеләргә тиеш? Халык үземе яки өстәге утырган абзыйлармы? Минемчә, һәр демократик принципларда торган адәм рәтле кеше җавабы монда билгеле инде. Ләкин нигә соң иптәш Габбасов гел татарлар белән берләшү турында сөйләгән вакытта бу гади принципка каршы килә? Чөнки шул ук вакытта әлеге Көнбатыш Башкортстандагы яшәүче татарлар үз теләкләре белән шундый ук референдум үткәреп һәм Татарстан кушылу мәсьәләсен күтәрсә, иптәш Габбасов моңа каршы була. Бу аның гел фикере түгел, бу шактый башкорт интеллигенциясе фикере кызганычка каршы. Янәсе, мариларга референдум кирәк. Хәтта марилар үзләре сорамаса да, башкорт активисты аларга шундый тәкъдим итә. Башкортстандагы яшәүче миллион татар милләтенә андый принцип ярамый. Чөнки референдум гына түгел, татар теленә дәүләт статусы кайтару турында сүз чыкса да. По поводу татар я свою имею четкую позицию. Я противник предоставления татарскому языку статус государственного языка Республики Башкортостан. Бу тугандаш халыкның бик сизгер егетләренә нигәдер рәнҗи башлыйлар. Дуслыкны бузасыз дип үпкәлиләр. Димәк, марилар үзләре моңа сорамаса да аларга референдум кирәк. Татарлар рәхәт тормыштан түгел, чын барлыкта Башкортстандагы икенче сортлы халык булу аркасында референдум яки татар теле статусы буенча тавыш чыгарса, алар провокаторлар була. Бу икейөзлек булмыймы? Минемчә, бу икейөзлек. Һәм бу берничек тә тугандашлыкка, дуслыкка ошамаган. Бу Көнбатыш Башкортстан территориясендәге татар-башкорт проблемасы кайдан барлыкка килә? Әйдәгез, тарихка кыскача экскурс оештырыйк. 1920 елның гыйнварында РКПБ Үзәк комитетының политбюросы Татар Республикасы оештыруга әзерләнү комиссиясы төзи. Аның Галимҗан Шәрәф, исегезгә төшерәм, бу Идел Урал проекты авторы, җитәкли. Һәм бу проектка караганда Уфа губерниясының Башкорт Республикасына керми калган өлешләре Татарстан Республикасына керергә тиеш була. Бу Уфа Бәләбәй бөрө һәм Яртылаш Стәретамак өязләре территориясы Татар Башкорт Республикасына яки Уфа губерниясының Татар Республикасына кушуына Башкорт Республикасы һәм шәхсән Әхмәт Зәки Вәлиди каршы булган дигән ялгыш фикерләр бар. Инде 1920 елның 17 февралендә Зәки Вәлиди һәм Башкорт Республикасының вәкилләре Әбу Абдулла Адгамов һәм Габдрашид Бикбабов имзалаган РКПБ Үзәк комитетына юлланган хатта икенчеләй язалар. Аларның фикеренчә,
Без башкорт вәкилләре аз санлы башкортлар ягыннан бернинди дә таләп булмавын һәм булмаячагын гарантиялебез, дийләр. Шулай ук Татар Республикасының Уфа районы өлешендә башкортлары бары 355 мең, ә татарның Казан, Вятка һәм Сембер губернияларын исәпкә алмаганда 1 миллион 332 мең кеше булуы да телгә алына. Башкортларның бердән-бер таләбе була. Татар-башкорт терминларын кулланмау һәм андый республика татар исемен генә бирү була. Хатның язу датасына һәм андый искә алынган башкортлар санына караганда, аны язучылар Уфа районы дигәндә, Уфа, Бәләбәй, Бөре өязләре генә түгел, Әстерлтәмәк өязен дә күздә тотканнар. Ягъни Башкорт Республикасы җитәкчелеге Уфа губерниясының татарлар күпчелектә булган өлешләренә дәгъва итмәгән. Шулай да 1920 елның май башында инде Сталин җитәкчелегендә яңа комиссия төзелә. Анда ике татар җитәкчесе Мирсаид Солтангалиев һәм Сахиб Саид Галиев та керә. Әмма Мәскәүдән Татар Республикасының булачак шикләре турында бернинди дә ачык күрсәтә килми. Ленин бу мәсьәләгә бик сак сарауын дәвам итә. Шул ук вакытта Татарстанга аның хәзерге үзәк һәм көнчыгыш өлешләрен генә кертү проекты да барлыкка килә. Солтангалиев белән Саид Галиев ризасызлык белдергәч, 1920 елның 27 майында 3нче компромисс декрет чыга. Бу көн хәзер инде рәсми рәвештә Татарстанның барлык килү көне дип санала. Декретта Бөре һәм Бәләбәй өязләрен республикага кушу мәсьәләсе анда яшәүчеләр үзләре хәт итәргә тиешлеге махсус рәвештә аерылым пункт булып күрсәтелә. Ягъни референдум аша. Анда республиканың төньяк, көньяк һәм көнбатыш шикләре беренче проекттагыча кала. Уфа һәм Стәрлетәмәк өязләре төшеп кала. Әмма декретта Бөре һәм Бәләбәй өязләрен республикага кушу мәсьәләсен анда яшәүчеләр үзләре хат итәргә тиешлеге махсус рәвештә аерым пункт белән күрсәтелә. 1920 елның майында ук Бәләбәй өязе вәкилләре делегациясе Мәскәүгә килә һәм үзләрен Татарстанга кушуын сорый. Шуннан соң Мирсаид Солтангалиев һәм Сахиб Саид Галиев киңәшмәгә чакырыла. Татарстанга кушылырга тиешле ике өяз ул вакытта нинди буласың? 1920 елны җанисәп нәтиҗәләренә караганда ул чакта Бөре өязендә 656 мең кеше яши. Шулар арасында башкортлар 22%, татарлар 35%, урыслар 26% була. Ягъни татарлар белән башкортлар бергә 58% тәшкил итә. Бәләбәй өязендә 595 мең кеше яши. Шулар арасында татарлар 46%, башкортлар 15% һәм шулар бергәләп 61% була. Татарстан җитәкчелегенең Уфа өязен республикага кушылу теләге белән Бәләбәй һәм Бөре өязләренең Уфага нык бәйле булуы белән аңлатыла. Бөре өязе мәйданы 22 мең квадрат километр тәшкил иткән һәм хәзерге көндәге Башкортстанның Аскын, Янаул, Тәтешле, Караидел, Бакалы, Бөре, Бурай, Дүртөйле, Калтасы, Мишкә, Краснокама, Балтач һәм Өлешчә, Чакмагыш һәм Кушнарин районнары үз эченә алган. Бәләбәй өязе территориясе 20 мең квадрат километр мәйданында урнашкан һәм нигездә хәзерге Башкортстанның 12 көнбатыш районы җирләгән. Бу мәсәлән Әлшәй, Бакалы, Бәләбәй, Бишбүләк, Благовар, Бүздәк, Дәүләкән, Ярмәкәй, Миякә, Туймазы, Шаран, Чакмагыш, шулай ук Илеш һәм Стәрлебаш районының территорияларын бер өлеше кергән. Әгәр компромисс вариант гамәлгә ашырылып, Бәләбәй белән Бөре өязләре кушылган булса, хәзерге көндә Татарстанда бөтенләй башка булыр иде. Ул очракта татар халкының күпчелеге бер республика кысаларында яшәр иде, һәм хәзер исә Татарстанда татарларның 30%-тан азрак өлешен генә яши. Ул чакта милли мәнфәгатьләрне кайгырту да күпкә җиңелрәк булыр иде. Моннан тыш республиканың мәйданында 111 мең дүрткел чакрым, хәзерге 68 мең дүрткел чакрым булыр иде. Демографик процессларны исәпкә алганда хәзерле халык баш Татарстан эчендә 6 миллион булыр иде. Ә хәзерге көнгә исегезгә төшерәм, Татарстанда 3 миллион 900 мең кеше яши. Башкортстанга килгәндә инде Әхмәт Зәки Валиди проекты башкортлар күп булган республика булыр иде. Бу башкорт халкының үз билгеләнү юлындагы күп кенә киртәләрне булдырма мөмкинлеге бирер иде. Ләкин кызганычка каршы, бу планнар тормышка ашырылмый һәм 1922 елны татарлар яшәгән территорияны Башкортстан эченә кушып куялар һәм хәзерге көндә дә бу республикадагы милли проблемалар, ягъни татар-башкорт мәсьәләсе дә барлыкка килә. Кичеректелгән референдум турындагы мәсьәлә 20нче гасыр ахырында Башкортстанның татар милли хәрәкәте тарафыннан еш кына күтәрелә. Чөнки дәүләттә һәм башкорт милли хәрәкәтендәге беренчедән татарның мәнфәгатьләрен якларга каршы чыга.
Икенчедән, Уфа татарларының Татарстан белән элемтәне ныгытуга шулай ук алар каршы булалар. Шул очракта инде бүтән вариант калмагач, татарлар икенче юллар эзли башлый. Бер символик буларак 1991 елны Ык елгасы Берлин дивары дигән мәдәни-иҗтимагый чара үзе. 1991 елның 8 июньдә Башкортстанның Октябрьский шәһәрендә узган җыен татар иҗтимагый үзәгенең иң шау-шу кубарган чарасы булгандыр бу мөгаен. Сабантуй форматында узган бу чара Ык елгасы Берлин дивары дип атала. Ык елгасы аша салынган бер башы белән икенче башындагы вакыт аермасы 2 сәгать булганга, дөньядагы иң узын күпер дип аталган күпердә Башкортстан һәм Татарстан татарлары вәкилләре очраша. Ике ярында да бер үк халык яшәгән һәм ул халыкларны ясалма административ шик буларак аерып та торган бу елганы дистәләрчә ел буе алмаган халкы икегә аерылып торган Берлин дивары белән чагыштыралар. Һәм бу акцияны хәзерге көнгә хәтле татарга каршы булган башкорт милли хәрәкәт активистлары кытышкыч буларак кулланалар. Һәм шул ук кытышкыч белән кулланып, татарны башкортлаштырырга, татарны мәнфәгатьләрен танымаска тырышалар. 90-нчы елларда Татарстан шик буенда урнашкан Башкортстанның татар районнары мондый референдум үткәрергә инициатив төркемнәр төзеп карыйлар. Ләкин андый референдумнар үтми, чөнки сез беләсез, 1993 елдан башлап Русиядә бер дә референдум дәүләт үткәрергә рөхсәт бирми. Мондый инициатива белән бүгенге көнгә хәтле татар оешмалары да еш кына чыккалады. 2018 елда исегезгә төшерәм, Чечняга Ингушетия, аннары Дагестан җирләрен кушып куялар. Ә инде 2020 елда Тыва республикасының җитәкчесе Иркутск һәм Красноярск өлкә җирләре үз республикабызга таләп итә. Димәк, бу табу түгел, референдум мәсьәләсе табу түгел. Хәзерге көндә Русия эчендә шикләр үзгәреп гел тора. Русия Федерациясының СССРның хукук варисы булуы һәм әлеге дәүләт тарафыннан чыгарылган барлык закон актлары тануын исәпкә алып, Русия Федерациясының СССРның хукук варисы булуын һәм әлеге дәүләт тарафыннан чыгарылган барлык закон актлары тануын исәпкә алып, татар районнары буенча референдум мәсьәләсе юридик көчен бүгенге көнгә дә югалтмый. Татарны мәнфәгатьләрен санга сукмыйсыз икән, референдум гына кала. Сез бит үзегез шуңа безне этисез.